Allahu Akbar, Allahu Akbar. Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Amma ba'd. Ushbu dunyolarni yo'qdan bar qilib, bizlarni shunday ko'rkam ravishda yaratgan Janobi Haq Alloh subhanahu va taolaga eksiz cheksiz hamd sanalarimiz, shukronalarimiz bo'lsa yarar edi. Hamda olamlarga rahmat bo'lib jibarilmish har doim ummatim, ummatim deb duo qilib turishi suyukli payg'ambarimiz Muhammad Mustafa sallallohu alayhi va sallamga ko'ngillarimizning to'rlaridan chiqib turgan salovat sharifalarimiz erishsa yarar edi. Alhamdulillah, hurmatli din qardoshlarim, endi barmoq bilan sanarliq kunlarimiz qoldi. Ramazon oyi buyuk qo'nog'imiz, oylarning sultoni bo'lgan hurmatli Ramazon oyi kelib yetdi inshaalloh. Ko'p qolmadi. Hamma bizga da Ramazon oyina erishirga Alloh taolo nasiblardan qilsin. Inshaalloh kelasi otnada bizning endi sharshanba kunining quyosh botuvi bilan Ramazon oyimiz boshlanib ketadi. Birinchi taravih namazlarına shunda endi kim endi o'zlarining masjidlarda endi umuman yig'ilishashaq biz inshaalloh. Alloh taolo endi Ramazon bo'yi har taravih namazlarini jamoat namoz bo'lib qilirga hamma bizga nasiblardan qilsin. Masjidimizda da inshaalloh shulay endi 20 rakaat etib bu yilni niyatladik. Nasib bo'lsa Alloh taolaning rahmati bilan endi xatm bilan taravih namozlarini boshqarırga. Shunga ko'ra hammangizni da endi chaqirib qolam, taravih namozlarına qo'shilib birgalashib endi mana juma namozlarida ne qadar ko'p etib yig'ilishgan kabi endi shu namozlarga da yig'ilishirga Alloh taolo bizga nasiblardan qilsin. Анда инде сәгать 19:44-тә ястү намазы керә. Монда менгәнче карадым. Инде таравих намазы шушында ястү намазыннан соң укылачак. Беренче уразабыз, инде уразага керәбез. Пәндишәмбе көнне, четверг көнне 3:30-да сәхәр тәмам анда беренче көнебез. Хөрмәтле дин кардәшләрем, узган елларны да, бу елны да әйтәм, календарьларда булган сәхәр тәмам иртәнге намазның вакыты кергәнне аңлата. Ягъни теге азанга кадәр ашап утырам әле мәчетләрдә азан әйтелгәч төн көтеп утырма, сәхәр тәмам инде ул уразаның, инде сәхәрнең тәмамы ашап бетерергә тиеш һәм дә иртәнге намазның вакыты шуннан башлана. Шуңа күрә узган еллардагы кебек без инде җәмәгать белән моны сөйләшеп, җәмәгатебезгә җайлы булсын дип, сәхәр ашап иртәнге намазны җәмәгать белән кылырга җайлы булсын дип, мәчетебездә иртәнге намазыбыз сәхәр тәмамнан соң инде 20 минуттан соң азан әйтеп җәмәгать намазына басабыз иншаллаһ. Теге сәхәрне аша бетереп, кеше тәһарәтен алып монда яшәүчеләр җәмәгать намазына иртәнгегә килеп укып, инде аннары эшмәкәрләр булучылар инде ятып ял итеп алсыннар дип инде шушындый җайлылыкны сайладык. Җәмәгать моңа каршы килмәде. Җәмәгать үзе дә моны теләде. Шуңа күрә инде шушылай җыелышабыз. Башка мәчетләрдә ничектер, имамнарыгыздан сорагыз, анда ничек үткәрәләрдер. Моны бу бер игълан. Уразабыз 3:30-да башлыйбыз, сәхәр тәмам һәм дә инде ул көннең ифтары карадым 18:02-дә була. Әлхәмдүлилләһ, уразаларыбыз инде елдан ел кышка якынаеп килгәнгә күрә уразабыз кыскарып бара. Быел менә бу беренче көнендә инде 14,5 сәгать анда чыга. Ахырына кадәр әз генә озынаячак, әмма инде шушындый кыска вакытларда да ураза тотып калырга инде тырышырга кирәк, хөрмәтле кардәшләрем. Җәй көннәрен ничек тоттык? Һәм дә инде Себерләрдә эшләгән кешеләр беләләр инде ак төннәр булган җирдә, белые ночи булганда анда 22 сәгать ураза тотулар туры килде. Үзем дә тотканым бар, анда туры килгәнем бар. Шуңа күрә нәрсә икәнен белеп сөйлим. Монда исә 14,5 сәгать, хөрмәтле җәмәгать, әз генә ризыктан тыелып торсак та инде авыр түгел. Шуңа күрә ниятләгән кешеләр уразасын быел тотсын иншаллаһ, ниятләмәгән кешеләре дә уразасын тотсын иншаллаһ быел. Бөтен кеше тотсын иншаллаһ. Шуңа күрә, хөрмәтле җәмәгать, тотарга кирәк. Без инде теге бик әдәпле, әхлаклы ияләр булган кебек, мин бит инде узган елларны да моны сезгә әйтәм. Сораучылар була, сездән дә сорыйчаклар. Башында берничә кадәр тотып, уртасында берничә кадәр тотып, ахырында тотып, берничә көн тотсак ураза буламы, юкмы дип сораучылар була бит инде. Без бит инде бик әдәпле, әхлаклы кешеләр бит инде, хөрмәтле җәмәгать. Без Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлламның сыйфаты белән сыйфатланырга тиеш булган кешеләр. Шуңа күрә андый кешеләргә беркайчан да бәрелеп әйтмәгез, ярамый дип, ярый диегез, йомшаклык белән. Башында 10 көнен тотасың, уртасында 10 көнен тотасың, ахырында 10 көнен тотасың. Битте шуның белән. Йомшаклык белән, хөрмәтле җәмәгать, бер үк каты бәрелешмәгез андый кешеләргә. Быел әле җиңелрәк тә, хөрмәтле җәмәгать, иншалла 29 көннән килә дип килә. Шуңа күрә 10, 10 ахырында 9-ны тотсаң да була дип әйтәсез. Шуңа күрә иншалла шулай итеп Рамадан аебызны башкарып чыгарга Аллаһ Тәгалә безгә насыйплардан кылсын һәммәбезгә. Һәм дә инде шушы Рамадан аеның кыйммәтен аңлап китер өчен инде аңлап киткәнебезчә инде бүгенге вәгазебез Рамадан аена багышлы була. Аллаһ Тәгалә Бәкара сүрәсендә безгә 183 аятында әйтә: "Астаизу биллаһ, я әйюһәлләзина аману кутиба алейкумус сияму кама кутиба алаллазина мин кабликум". Эй иман иткәннәр, эй мөселманнар! Я әйюһәлләзина дигәне килгәндә сахабалар әйтәләр: "Я әйюһәлләзина аману килсә, эй мөселманнар, колакларыгызны бастырыгыз" дип китерелә. Шуңа күрә бу сүзләр килгәннән соң Аллаһ Тәгаләнең әмере киләчәк. Монда да әмер килә. Я әйюһәлләзина аману, эй иман иткәннәр, кутиба алейкумус сиям. Сезгә ураза тоту фарыз кылынды. Рамадан аенда сезгә ураза тоту фарыз кылынды. Һәм дә бу аятның дәвамында Аллаһ Тәгалә җиңеллек тә безгә бирә. Ике җиңеллек сөйләп бирә безгә шушында. Кама кутиба алаллазина мин кабликум ди. Ягъни сезгә кадәр булган яшәгән кавемнәргә фарыз кылынган кебек сезгә дә фарыз кылынды. Монда нинди җиңеллек бар? Без бит инде тормышта гадәтләнгән, берәребезгә эш кушсалар, нәрсә дибез? Ни өчен аларга кушмадың соң, безгә генә куштың? Алар бит эшләми, безгә кушасың ди. Монда Аллаһ Тәгалә җиңеләйтте, аларга да куштык ди. Сезгә дә ураза тотарга куштык ди. Сезгә дә фарыз кылдык ди. Икенче җиңеләйтмәсе аятның икенче дәвамында, икенче аятында әйямам мә'дудат. Санаулы көннәр. Үтеп китә торган көннәр. Ләалләкум тәттәкун. Беренче аятның шушы аятның ахырында Аллаһ Тәгалә әйтә, шаят бәлки сез тәкъва ияләреннән булырсыз ди. Тәкъвалыкның юлы. Аллаһ Тәгаләнең тәкъвалыгына куркуга ирешер өчен бөек бер юлыбыз ураза тоту. Күбебез беләбез, нәфес төрле әйбер белән сыналды Аллаһ Тәгалә тарафыннан, һәм дә инде ураза ач калдырганнан соң гына нәфес нәрсә диде Раббыбызга? Син минем Раббым, мин синең колың, шуннан соң гына буйсынып әйтте. Шуңа нәфесебезне тыя торган бөек бер гыйбадәтебез ураза. Уиддат лил муттакин, җәннәтне кемгә вәгъдә иттек дигәндә Аллаһ Тәгалә әйтә, уиддат лил муттакин, тәкъва ияләренә вәгъдә иттек ди. Ягъни тәкъвалыкка ирешкәннән соң гына без җәннәткә ирешә алабыз. Җәннәтнең юлы бер, Аллаһ Тәгалә юлы. Башка юллар юк, башка василәләр, юллар эзләмәгез. Никадәр тырышсагыз да бу юл дөньяда башка юл таба алмыйсыз. Юлы бер, ислам дине. Аллаһ Тәгаләнең хак дине. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләмнең сөннәтенә ияреп, Аллаһ Тәгаләнең әмерләренә буйсынып кына без тәкъвалыкка һәм дә җәннәткә ирешә алабыз. Менә шушы юл гына җәннәтнең юлы, башка юл юк, хөрмәтле дин кардәшләрем. Беребез дә җәһәннәм утына эләгергә теләмибез. Һәрберебез җәннәт телибез. Юлы да бер. Әйе, бәлки авырлыклар бар. Мәсәлән, уразасы бер яктан нәфескә авыр. Иртә тору намазлар һәм дә башкасы авырлыклар белән бергә, әмма ахыры нинди? Мәңгелек җәннәт. Елына 30 көн ураза тотабыз. Аның өчен савапларыбыз мәңгелек җәннәттә күрәбез. Мәңгелек җәннәтебезне казанабыз. Шуңа күрә инде кулланып калыйк шушы көннәрне калдырмый, хөрмәтле дин кардәшләрем. Әйяма мә'дудат, санаулы көннәр генә. Нәфес безгә әйтә, авыр бит, күп бит, ай буе тотарга кирәк дип, нәфес шул хәтле безгә карата дошман. Ураза тота башлагачтын беренче көннәрне нәрсә ди? Я, бу ифтар вакыты килеп җитмәячәк бит инде. Аша инде, ничек көтмә инде, килеп җитми торган бер вакыт бит инде. Моны безгә бер галим дәрестә ашагып ифтарда сөйләгән иде. Менә бит килеп җитте ди. Нәфесебез нәрсә дигәне иртән килеп җитмәс бу ифтар, менә бит килеп җитте ди. Чынлап та нәфесебез шул хәтлек безгә дошманлык кыла. Сугыш кырында булган дошман, кырында булган дошманга карый нәфесебез тагын да начаррак бер дошман. Ни өчен? Сугыш кырында дошманга җиңелсәк, шаһит булып китәбез дөньядан, җәннәткә ирешәбез. Нәфесебезгә җиңелдек икән бу дөньяда, җәһәннәмгә китәбез. Һәм дә инде шушы нәфесебезне тыярга кирәк. Нәфес безне ураза көннәрендә ашап утырсак, белегез, нәфес сезне ашады. Нәфес сезне җиңде. Нәфескә җиңелдек икән, юлы бер җәһәннәм. Сабырлык күрсәтеп, Аллаһ Тәгаләнең әмеренә буйсынып, шушы көннәрдә ураза тотабыз икән, шушы нәфесебезне бугазыннан тотып буган булабыз. Нәфесебезне бастырган булабыз. Һәм дә әкрен-әкренләп шулай нәфесебез безгә буйсына башлый. Һәм дә аның рәхәтлеген дә күрәчәкбез иншалла. Һәм дә икенче як бар, безнең нәфес бар әле, кырыйда булган кешеләребезнең дә нәфесе бар бит. Шуңа күрә галимнәр әйтәләр нәрсә ди, колагыгызны ди, халыкка колагыгызны салмагыз ди, бирмәгез колагыгызны гади халыкка, диннән ерак булган халыкка. Ни өчен? Мисал итеп күрсәтәм, китерәм. Берәр кеше тырышып эшли икән, авыр ташлар ташырга да мөмкин, хәтта ки сәламәтлегенә зыян сала-сала эшли берәр булса да, хәтта ки тырыша-тырыша эшли, кешеләр аның турында нәрсә диләр? Кара нинди тырыш кеше. Молодец, эшен эшли, тырышып эшли. Берәр бизнесмен икән, төннәрен дә хәтта ки әз йоклый икән, 4 сәгать, 5 сәгать төнен йоклый. Кара нинди молодец, тырыш кеше. Төннәрендә әз йоклый, 2-4 сәгать кенә. Иртән үк тора эшенә, нинди тырыш кеше. Бер кеше 2 рәкәгать намаз кыла башлыймы? Ярар инде, арттырма инде. Бу хәтлек динең авырайтма инде. Каралы иртәнге намазга да торасыңмыни әле? Аллах, Аллах. Шул хәтлек тәмле йокыны бүлеп иртәнге намазга торалармыни инде? Теге кешегә молодец, афәрин, монсы син акылдан шашкансың. Акылың киткән синең инде, беттең син. Списанный товар син. 2 рәкәгать намаз кыла кеше. Әле 100 рәкәгать төнге намазлар хакында сүз бармы? 2 рәкәгать иртәнге намазга торган имеш. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәлләмнең төннәр буе намаз кылудан аяклары шешеп бетә иде. Безнең бүгенге көндә йоклый-йоклый күзләребез шешеп бетә. Халәтебез шундый. Һич бер гөнаһы булмаган зат Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәлләмнең мөбарәк аяклары шешә иде. Без намазга тора алмыйбыз. Аллаһ Тәгалә һәрберебезгә 5 вакыт намазны җиренә җиткезеп, иртәнге намаздан вакытында торып кылырга насыйп вә мияссәр әйләсен. Һәм дә, хөрмәтле дин кардәшләрем, шушы Аллаһ Тәгалә әйтә бит, ләгалләкум тәттәкун, бәлки сез шаят тәкъва ияләреннән булырсыз. Тәкъвалыкка ирешү юллары һәм дә бу Рамазанда куәтләнеп тотыр өчен Рамазанның бер никадәр кыйммәтләрен дә аңларга белергә кирәк. Моның хакында Имам Раббани Куддус сирруху үзенең мәктубатында бер хаты бар, күркәм язылган, туплап язган, шуңардан китерәм. Беренчеләрдән булып ди, белергә кирәк ди, Рамазан ае ул да булса бөек айлардан, азим, азимушшан, бөек айлар, айларның солтаны булып торган иң олы айлардан. Мәсәлән, Куръан-ушшан дибез, Куръан иң бөек китап. Аллаһ Тәгалә азим бөектер. Шулай ук айлар арасында азим булган ай ул да булса Рамазан ае. Бу айда ди, әйе, бу айның кыйммәтлеге тагын нәрсә белән аңлап була? Бу айда Куръан иңдерелә. Бу айда 1000 кичәдән дә хәерлерәк булган Кадер кичәсе яшерелгән. Бу ай Аллаһ Тәгалә каршында хөрмәтле ай икәнен шуннан аңлыйбыз. Һәм дә шулай ук дәвамында әйтә, бу айда кылынган бер нәфилә, бер өстәмә гыйбадәт башка айларда кылынган бер фарыз гамәлгә тиңдер ди. Ягъни бу айда Аллаһ Тәгалә шул хәтлек дәрәҗәсен арттыра, кылынган гыйбадәтләрнең дә дәрәҗәсе артыла. Бер өстәмә гамәл, нәфил, өстәмә гыйбадәт. Нәфил, ягъни фарыз гамәлләребез бар, нәфилләребез бар. Фарыз безгә әмер ителгән гамәлләр, нәфил без үз өстебезгә алган өстәмә кылына торган гамәлләр. Аллаһ Тәгалә әйтә Кудси хәдисендә, Колым миңа нәфел намаз гыйбадәтләрен кылып якынаер, ди. Фарыз безнең бурычыбыз. Без моны телибезме, теләмибезме, без моны эшләргә тиеш. Өстәмә гыйбадәт белән без ни күрсәтәбез? Я Раббым, менә бу булган вакытымны мин тагын синең юлыңда кулланырга әзермен, тагын өстәмә гыйбадәт кылырга әзермен дип тагын өстәмә эш эшлибез. Үз теләгебез белән, әмер ителмәгән булса да. Менә бу нәфил, нәфилә гамәлләр. Бу булсын өстәмә садакаларың, булсын өстәмә намазлар, сөннәт тоткан уразалар һәм дә башкасы. Менә бу Рамадан аенда бу гамәлләр Рамаданнан тыш булган гамәлләрдә, айларда кылынган фарызларга тиңдер. Моны аңлар өчен, хөрмәтле җәмәгать, әйтеп китәм. Мәсәлән, иртәнге намазның ике рәкәгать фарызы бар. Менә бу ике рәкәгать фарызны кылмыйм да башка нәфилә кылам дип, миллионлаган нәфил намаз кылсагыз да, иртәнге намазның ике фарызын каплый алмыйсыз. Күпме генә садака бирсәгез дә, зәкят садакагызны каплый алмыйсыз. Бер тиен зәкят бирүегез, бер тиен булса да, сезгә тиешле микъдар санап чыгарганнан соң, шушы иң азы микъдары бер тау, Ухуд, Ухуд тавы алтын кадәр бирсәгез дә, менә бу әз генә булган бер тиен сезнең зәкятегез өстенрәктер менә шушы бер тау алтын биргән садакагызга карый. Ягъни фарыз гамәл күпкә өстен нәфелдән. Шуңа күрә аңлагыз, хөрмәтле җәмәгать, нәфел кылдым да, монда фарыз гамәлләрем капланды дип уйламагыз. Фарыз урынына үтми, әмма фарызның савабын бирә Аллаһ Тәгалә. Һәм дә шулай ук Рамадан аенда кылынган фарыз гамәлләр 70 тапкыр артыграк башка айларга карый. Ягъни иртәнге намазның ике рәкәгать кыласыз икән, Рамадан аенда башка айларда 70 иртәнге намаз кылган кебек савапка ирешәсез. Һә, ни уйлый күрмәгез, Рамадан аенда ха 70 тапкыр тапкырлана, Рамадан аенда гына фарызларым үтим дә, ел буе укымасам була аннары дип. Нәфел, безнең нәфес әйтеп киткәнемчә шул хәтлек безгә дошман, моны да әйтергә мөмкин. Ярар, 70 һәр көндә 70 булды, 30-га тапкырласак, бер елны каплыйсың бит инде. Алай уйлама, савап бакымыннан, савап ягыннан өстенлеге. Шулай ук, хөрмәтле дин кардәшләрем, бу айда авыз ачтыру мәсьәләләре. Моны онытмаска кирәк инде. Авыз ачтырабыз икән, кешегә авыз ифтар кылдыртасың икән, гөнаһларыңнан арынасың. Шулай ук җәһәннәм утыннан котылу хәбәрләре бар хәдистә һәм дә кем ураза, кемгә ачтырасыз уразаны, шуның алган савабын Аллаһ Тәгалә сезгә дә яза, ул кешенең савабын киметмичә. Ягъни аңардан савапны тартып алып сезгә бирми, шул ук кадәр савап икегә тапкырланып берсе аңарда, берсе сезгә бирелә. Бу айларда инде кешеләрне ашатырга, ифтар кылдыртырга тырышыйк. Әмма инде, хөрмәтле җәмәгать, без инде ай буе шул еллар буе шул хәтлек ашыйбыз да ашыйбыз, инде ашый-ашый чиргә ире, хасталыкка ирешеп беттек. Йөрәк хасталыгы да, тән хасталыкларына да чынлап та мохтаҗ булган кешеләрне ашатырга тырышыйк. Ягъни ятимнәр бар, мескеннәр бар, ел буенда җүнләп ризык күрмәгән хакыйкый кешеләр бар, аларны күбрәк ашатырга тырышыйк бу айда. Аларга тапшырга, андый кешеләрне табырга. Без инде болай да ашаудан инде шешеп беттек инде барыбыз да. Шуңа күрә шундый кешеләргә ифтар ачтырырга тырышыйк, савабы күбрәк булачак иншалла. Эшмәкәрләргә, кул астыгызда булган кешеләргә җиңеләйтеп, җиңеллек бирергә бу айда тырышыгыз. Ягъни эшләр, авыр эшләр кушмагыз. Гомумән, мөселман ел дәверендә үзенең кул астындагы булган эшмәкәрләренә йомшаклык белән эш итәргә, идарә итәргә тиеш. Монда инде Рамадан аенда да инде бер җиңеллек бирегез. Аңлагыз, кеше бәлки таравих намазларына кич белән кушылып укый, иртән сәхәрләренә тора. Инде бәлки бер сәгатькә соңрак килергә рөхсәт бирерсез Рамадан аенда. Һәм дә башкасы инде бер җиңелрек юлларын тапсагыз, Аллаһ Тәгалә кыямәт көнендә нинди хәбәр бирә? Ул кешенең тәнен, җанын җәһәннәм утына харам кылыр ди. Җәһәннәмгә кермәс димәк ул кеше. Нинди күркәм бер хәбәр. Ни өчен генә җиңеләйттегез эш кул астыгызда булган кешене бер айга? Шулай ук, хөрмәтле дин кардәшләрем, сораучыларга Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи вәсәлләм әйтә, бу айларда каршы какмагыз. Ягъни, никадәр сораганны бирмәсәгез дә, инде кире кагып җибәрмәгез. Булган кадәр әзме, күпме бирергә тырышыгыз. Бу айда тагын бер хәбәр кителә имам Раббани. Бу айны ничек үткәрәсез, ди, киләчәк 11 аегыз да шулай үтәчәк, ди. Бу айда никадәр гыйбадәтләргә ябышып, күнегеп, гыйбадәтләрне күркәм рәвештә үткәрәсез икән, шул кадәр калган 11 айны да үткәрәчәксез, ди. Никадәр тәртипсез рәвештә бу айны үткәрәсез икән, шулай итеп тәртипсез рәвештә калган 11 айны да үткәрәчәксез. Шуңа күрә Рамадан, һәрбер Рамадан аебызны соңгы Рамадан ае кебек тотыйк. Менә хәзер алдыбызда булган Рамадан аен да ничек тотарга тырышыйк, бәлки киләсе Рамаданнарга ирешмәм дип, менә бу соңгы минем Рамадан аем дип әзерләник. Чөнки арабызда вафат булган дин кардәшләребез бар. Менә алар өчен үткән Рамадан соңгы иде. Безнең өчен дә менә бу ирешәбезме, юкмы әле, беренчедән белмибез, икенчедән бу Рамаданны үткәннән соң әле киләсе Рамадан айларына ирешә алабызмы, юкмы белмибез. Күреп торабыз, сугыш кырларында күпме вафат була. Хәвеф-хәтәрләр белән түрк халкы Сирия җирлегендә күпме вафат булдылар. Алар да бу Рамаданнарны тотарбыз дип ниятләделәр. Әмма Аллаһ Тәгалә җанын алды. Аллаһ Тәгалә иншалла аларга җәннәтләргә ирешергә насыйплардан әйләсен. Безгә дә бу Рамаданны күркәм рәвештә тотарга насыйп вә мияссәр әйләсен. Беләбез, Рамадан аенда инде рәхмәт ишекләре ачыла, җәһәннәм ишекләре ябыла. Җиңеләйтә Аллаһ Тәгалә һәр тарафтан. Аллаһ Тәгалә шайтаннарыбызны баглый, җиңеллек булсын дип. Һәм дә инде күп кенә җиңеллекләрен бирә Аллаһ Субхана ва Тәгалә. Шуңа күрә бу айны хөрмәт күрсәтик. Аллаһ Тәгаләнең әмерләренә хөрмәт күрсәтсәк, Аллаһ Тәгалә кыямәт көнендә безгә хөрмәт күрсәтә. Сүзне озынайтмыйча инде вәгазьнең ахырында бер булган хәл сезгә сөйләп китәсем килә. Мөселман дөньясында, элек мөселманнар белән инде шулай ук мөселман дөньясында христианнар да бергә яшәгәндә, элеккеге заманнарда мөселманнар ураза тотканда христианнар да хөрмәт иткәннәр шул кадәр. Мөселманнар ураза тотканда христианнар яшерен ашаганнар, урамда ашап утырмаганнар, ягъни кафеларда мөселманнарның уразасы булганда урамнарда ашап утырмаганнар, хөрмәт күрсәткәннәр. Безнең исә бүген мөселманнар да хөрмәт күрсәтми, ураза тотмый икән, мин бит тотмыйм, ярар ашап чәйнәп утыра ураза тоткан кеше кырыенда. Бу булырга тиеш түгел, бу хөрмәтсезлек күрсәтү Рамадан аена. Шуңа күрә башка илләрдә, мөселман илләрендә хәтта ки кафелар ябылып тора шушы чорга. Әйе, ул акчасы хәләл булса да, ул вакытта табыш алган, әмма инде ул аңарга бәрәкәт бирмичәк, ул вакытта эшләнгән акчалары. Шуңа күрә кайберләр инде кешеләр бездә дә күрәбез, әлхәмдүлилләһ, андый сәүдәгәрләр бар, кафеларын кояш батканнан соң ачалар, көндез инде ябып торалар. Монда да бер шундый хәл, бер күрше мөселман үзенең инде мөселман яши, кырыенда христиан яши. Урамга чыгып бу христианның малае, бәләкәй генә малае инде алма ашап утыра. Бу хәлне күреп, шушы христиан әтисе нәрсә ди? Улым ди, улын сүгеп ата, тукта улым ди, ашама алманы ди, син белмисеңме әллә мөселманнар ураза тоталар, аларга хөрмәт күрсәт, ашама урамга чыгып дип, бар өйгә качып аша ди. Ягъни хөрмәт күрсәтә мөселманнарга. Берникадәр вакыт узганнан соң шушы күршесе, мөселманның күршесе шушы христиан вафат була. Шушы христиан вафат булганнан соң мөселман күршесенә төшенә керә. Бу мөселман күршесе бу христианны төшендә кая күрә? Җәннәттәге кебек бер бакчада күрә. Каралы, син монда нәрсә эшләп йөрисең дип сорый бу мөселман. Син бит христиан идең, ничек мондый мөселман, ай, шундый җәннәт бакчаларына эләктең ди. Әйе ди, мин тормышымның күп өлешен ди, динсез булып яшәдем, мөселман түгел булып яшәдем ди. Әмма көннәрнең бер көнендә мөселманнарга хөрмәт күрсәтеп, мин үземнең улыма әйттем, ашап утырма, мөселманнар күрмәсен дип, аларга инде хөрмәт күрсәт дип. Шушыны әйткәннән соң ди Аллаһ Тәгалә миңа тәүфик, хидаят бирде. Шуның хөрмәтенә Аллаһ Тәгалә миңа иман китерергә рөхсәт итте ди. Һәм дә үлер көннәрем җитер алдыннан мин әйттем ди, әшһәду ан ла илаһа иллаллаһ ва әшһәду анна Мухаммадан абдуху ва расулух дип. Һәм дә бу дөньядан мөселман булып киттем ди. Карагыз, бер кеше шушы айга мөселманнарга хөрмәт күрсәткәне өчен генә Аллаһ Тәгалә аңа мәңгелек җәннәт бүләк итте. Мәңгелек җәннәт. Без исә мөселманнар булып бу айны хөрмәт итеп, уразаларын тотып, намазларын кылып, садакаларын биреп, бер-беребезгә хөрмәт күрсәтеп үткәрсәк, никадәр Аллаһ Тәгаләнең ризалыгына, рәхмәтенә ирешә алабыз. Аллаһ Тәгалә һәммәбезгә дә Аллаһ Тәгаләнең радый булган бәндәләре рәтенә керелергә насыйплардан әйләсен. Рамадан айларын тулысынча һәр көнен уразада үткәреп, камил рәвештә үткәрергә насыйп вә мияссәр әйләсен.